Бүген Алла Субханаһу ва Тааля теләсә, мәетне юу тәртибен өйрәнүгә күчербез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә әйтә: "Мәетне тизрәк җирләргә ашыгыгыз. Әгәр дә ул яхшы кеше булган булса, сез аны яхшылыкка якынайтасыз. Әгәр дә ул яман кеше булган булса, сез үзегезнең җилкәләрегезне яманлыктан тизрәк азат кылырсыз" ди. Бу хадис китерелә Бухари хадислар җыентыгында 1315 булып. Һәм галимнәр әйтәләр, менә шушы хадистән чыгып, кеше бу дөньядан киткәннән соң кешене тизрәк юып, кәфенләп, тизрәк җирләргә ашыгырга кирәк икән. Һәм инде шулай ук Ахмад әйтә, менә мәеткә хөрмәт күрсәтү ди, аны тизрәк юып, кәфенләп, тизрәк җирләүгә нигезләнгән ди. Хөрмәт күрсәтәсең килә икән, тизрәк җирләргә ашык. Аны бу дөньяда тотып туру, көттүреп туру, ул мәеткә инде хөрмәт күрсәтмәү була һәм аңа зыян китерү була. Хөрмәт күрсәтәсең килә икән, ю, кәфенле, тизрәк җирлә. Мәетне юуга килгәндә. Мәетне юу ул һәр бер мусульманның гына түгел, бүтән мусульманнарның гомум вазифасы булып тора икән. Динебездә фарды гайн дигән төшенчә бар. Фарды гайн ул һәр бер мусульман эшләргә тиешле гамәл. Мәсәлән, намаз. Шулай ук бар фард кифая. Фард кифая инде ул бүтән мусульманнарның өстендә булган вазифа. Әгәр дә шул вазифаны бер мусульман эшли икән, бүтән мусульманнардан җаваплылык төшә. Инде берсе дә эшләми икән, бүтән мусульманнар өстенә дә гөнаһ языла бит инде. Һәм менә шушы кешене юып, кәфенләп җирләү дә фард кифая булып тора икән, бүтән мусульманнарның өстендә булган вазифа булып. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның мәет юуга карата хадисләре бар. Менә шул хадисләрне укып китәс килә. Ибн Аббастан килә, бер вакыт хаҗ кылган вакытта дөядәнме, аттанмы бер кеше егылып төшеп бу дөньядан китеп бара. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Бу кешене су һәм лотос белән юыгыз да, аны 2 кат киемгә төрегез" дигән. Бу хадис китерелә Бухари хадислар җыентыгында 1265 булып. Һәм шулай икенче хадис Атия сөйли: "Бер вакыт без үзебезнең кызыбызны юган вакытта, безнең янга Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям керде дә әйтте ди: аны су һәм лотос белән 3 тапкыр юыгыз, яки 5 тапкыр, яки кирәк булса, аннан да күбрәк тапкыр юыгыз" диде. Соңгы тапкыр юганда суга камфора өстәгез дә шул су белән юыгыз дип әйткән. Бу хадис килә шулай Бухари хадислар җыентыгында 1253 булып. Менә инде шушы хадисләрдән генә чыгып әйтергә була, мәетне юуга карата Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямдан буйрук килгән. Әгәр дә мәет чиста, таза булса, яки кеше бу дөньядан киткәнче юынган булса, яки муша кергән булса, яки суда батып үлгән булса, ул очракта аның тәне юыламы? Галимнәр әйтәләр, әйе, юыла дип. Чөнки тәне таза, чиста булса да, барыбер менә шушы мәетне юу ул һәр бер мусульманның гына түгел, гомум бүтән мусульманнарның да вазифасы булып тора. Шуңа күрә дә менә мусульманнар шушы вазифасын үтәргә тиешләр, өсләрендәге булган. Мәетне ничә тапкыр юырга? Күп галимнәр әйтәләр, мәетне бер тапкыр юсаң җитә дип. Инде икенче тапкыр, өченче тапкыр ю, ул инде хәерле гамәл булып санала. Ан-Навави әйтә, мәетне бер тапкыр ю зарур ди. Инде икенче, өченче тапкыр, яки аннан да күбрәк тапкыр ю, ансы инде хәерле гамәл булып кына санала ди. Һәм алар шушы үзләренең фикерләрендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның хадисенә таяналар. Теге егылып төшеп кеше үлә бит үзенең атыннан, һәм ул кешегә карата Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, ул кешене су белән һәм лотос белән юыгыз ди. Шуңа күрә дә бу галимнәр дә әйтәләр, бер тапкыр юу кешене зарур ди. Һәм инде шулай әйтеп китәргә кирәк, менә бер тапкыр юдың бит инде, бер тапкыр юганнан соң тәне чистарды, тазарды икән, шул җитә. Әгәр дә инде икенче тапкыр, өченче тапкыр юу кирәк икән, менә тәнендә ниндидер пычраклар кала икән, икенче, өченче тапкыр юсаң да була, дип әйтәләр бит инде галимнәр.
Шулай ук шул сорауга да җавап бирик. Менә мәетне 7 тапкырдан да күбрәк юырга ярыймы? Бу сорауга җавап булыр әйе, ярый. Әгәр дә инде кирәк булса. Демәк, менә 3, 4, 5, 6 тапкыр юганнан соң тәне чис тармады ди. 7 тапкыр, 8 тапкыр, күпме кирәк, шул тапкыр юсаң була. Бу фикердә инде галимнәр Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямның хәдисенә таяналар. Кайчан Умму Атия үзенең кызын юган вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям килә бит, һәм шул вакытта әйтә: "Аны 3 тапкыр, 5 тапкыр, 7 тапкыр яки аннан да күбрәк тапкыр юыгыз кирәк булса" дигән бит инде. Шуның белән дәресебезнең бу өлешен тамамлыйбыз һәм инде икенче дәрестә дәвам итәбез иншааллаһ. Мәетне юган вакытта аны шишендереп юу кирәкме яки кием өстеннән юу да рөхсәт ителәме? Бу мәсьәләгә килгәндә галимнәрнең фикере икегә бүленгән. Бер төркем галимнәр әйтәләр, шулар рәтендә үк Әбу Ханифа, мәетне шишендереп, гаурәт җирләрен каплап юу кирәк дип әйтәләр. Алар инде шушы фикерләренә дәлил итеп алганнар Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям бу дөньядан киткәч аны юу рәвешен. Айшадан килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям бу дөньядан киткәч аны юурга кешеләр килделәр ди. Һәм алар үз-үзләренә әйттеләр: "Аллаһ белән ант итәбез. Без бит белмибез, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямны юган вакытта аны шишендерергәме, без бүтән кешеләрне юган вакыттагы шикелле, яки инде шишендермәй генә юургамы" дип әйткәннәр. Бу хадис Имам Ахмад хадисләр җыентыгында килә 26306 булып. Шушы хадистән чыгып аңларга була, сахабалар вакытында мәетләрне шишендереп юу таралган булган. Чөнки мәетне шишендереп юган вакытта аның тәне яхшырак чистара, тазара һәм инде тәнендә булган ниндидер пычракларын яхшырак рәвештә күреп була. Һәм инде шулай ук икенче төркем галимнәр әйткәннәр, мәетне кием өстеннән дә юсаң була дип. Һәм алар инде аңлаталар, менә мәетне яткырасың һәм инде өстән су саласың. Кеше үзенең кулын кием астына тыгып инде мәетнең тәнен юа дип әйтәләр. Алар шулай ук дәлил итеп, менә үзләренә шушы хадисны алганнар бит инде, кайда әйтелгән, менә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямны киемен салдырмый гына юганнар дип. Ләкин бу мәсьәләдә дөресрәк булып санала беренче төркем галимнәрнең фикере. Алар әйтәләр бит инде, мәетне шишендереп, гаурәт җирләрен каплап юындыру кирәк дип. Бу икенче төркем галимнәрнең фикере. Менә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямны шишендермәй генә юганнар бит. Шуңа күрә дә шишендермәй юырга шулай рөхсәт бар дип әйтәләр бит инде. Ләкин Пәйгамбәр ул Пәйгамбәр булган. Ул Аллаһ субхана ва тәгаләгә иң якын кеше. Ул аның расулы булган. Шуңа күрә дә инде монда аны шишендермәй юу рәвеше бер искәрмә булып тора. Безгә ул кагылмый. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям Аллаһның иң якын бәндәсе. Шуңа күрә дә Аллаһ субхана ва тәгалә шулай итәргә теләгән. Шуңа күрә дә бу мәсьәләдә инде беренче төркем галимнәрнең фикерен алабыз да һәм мәетне юыр алдыннан шишендереп һәм шулай ук бик тә мөһим гаурәт җирләрен каплап юырга кирәк. Чөнки алай юсаң, әйтеп киттек бит инде, хәерлерәк була, мәет чистарак була, тазарак була һәм инде тәндәге булган төрле пычракларны яхшырак күреп була дидек. Бүген Аллаһ теләсә мәет юу тәртибен һәм аның шартларын аңлатып китербез. Тәү чиратта мәетне юыр алдыннан аңа урын әзерләргә кирәк. Безнең халкыбызда гадәттә колачада юалар бит инде мәетне, колача булмаса кеше үзенең өендә берәр махсус урын әзерләй. Һәм шушы урын мәетне юу өчен уңайлы булырга тиеш. Һәм әз генә авышып торырга тиеш бит инде бер якка, юган вакытта пычрак су агып китсен өчен. Һәм шушы урынны әзерләгәннән соң мәетне шишендерелгән килеш шушы урынга алып саласың. Һәм иң мөһиме, мәетнең гаурәт җирләре капланган булырга тиеш. Бу бик тә мөһим шарт булып тора. Һәм моннан соң юучы кешеләр
үзләренең кулларын я берәр чүпрәк белән урыйлар, инде безнең заманда перчатка кияләр бит инде, шул гадәт таралган. Тәү чиратта мәетнең тәнендә нәҗес бармы, юкмы икәнен карап чыга бит инде. Нәҗесләр булса, ул нәҗесләрне тәненнән я сүртеп ала, я алып куя. Һәм шулай ук мәетнең тәнен әз генә күтәреп, ләкин утыртып бетермичә, менә шушы күтәреп торып, ишеннән сыйпарга кирәк. Әз генә ишенә басып. Чөнки ишендә аның ниндидер нәҗес калырга мөмкин. Менә шушы нәҗес кешене юып бетергәннән соң чыкмасын өчен, аны тәү чиратта башта ук чыгарга кирәк. Һәм инде нәҗес чыкса, шушы сыйпаганнан соң сүртеп алырга кирәк бит инде, алып куйырга кирәк ул нәҗесне. Һәм шушы гамәлне үтәгәннән соң мәетне тәһарәт алдыра башлыйсың. Менә адәм баласы бу дөньяда исән булган вакытта тәһарәтне ничек ала? Менә мәетне дә шулай ук тәһарәт алдырга кирәк. Аны намаз укыган кешеләр һәм диндә булган кешеләр белә инде. Кем бу мәсьәләләрне өйрәнмәгән, аларга шулай аңлатып китәбез. Тәү чиратта мәетнең кулларын юудан башлыйсың. Кулларын юдың һәм кулларын юганнан соң менә шу юучы кеше үзенең бармагына берәр чүпрәк урыйда һәм шушы чүпрәкне юешләтеп, тәү чиратта мәетнең тешләрен һәм авыз эчен сүртеп ала бит инде. Һәм аннан соң таза чүпрәк белән шулай ук юешләтеп, аның танавының эчләрен сүртеп ала. Һәм юучы кеше карарга тиеш, менә шушы сүрткән вакытта мәетнең эченә су кереп китмәсен өчен, чөнки ул суны кире чыгара алмыйсың бит инде мәет эченнән. Һәм шуннан соң авызны, танауны йодртканнан соң мәетнең битен юасың бит инде. Битен юганнан соң, менә кеше тәһарәт алганда кул юу килә бит инде. Кул юу терсәкләргә тиклем. Терсәкләр шулай ук шушы кул юу дигән сүзнең эченә керә. Терсәкләрен дә юасың бит инде. Яхшы итертеп, менә иң беренче уң терсәкне бит инде, аннан соң сул терсәккә тиклем кулларын юасың. Шуннан соң килә башка мәсех кылу. Мәсех кылу дигән сүз, ул кулларыңны юешләтеп, башын сыпырып аласың менә чәчләреннән мәетнең инде. Сүртеп аласың дигән сүз. Алдан артка. Аннан соң шулай ук бармакка чүпрәк урап, шуны юешләтеп, колакларын юырга кирәк бит инде мәетнең. Һәм шушы гамәлләрне үтәгәннән соң, соңгысы аяк юу кала. Шулай ук аякларын юып чыгасың, әйбәт итертеп, бармак араларын әйбәтләп юырга кирәк. Һәм аякны юган вакытта бит инде, уң аякны юа башлыйсың шәнти бармагыннан. Менә уң аякны юа башладың, шәнти бармагын, аннан баш бармак ягына барасың бит инде. Уң аякны юганнан соң, сул як аягына күчәсең, һәм баш бармактан юып, шәнти бармак ягына барасың бит инде юып. Һәм шулай ук менә шушы бүтән гамәлләрне дә яхшы рәвештә үтәргә кирәк. Бүтән тән агзалары да менә шу тәһарәт алганда мәетнең яхшы рәвештә тазартылырга тиеш. Шундан соң мәетнең шәше һәм сакалы юыла. Сакалы булса инде. Сакалы булмаса, башын һәм шәшен юасың бит инде. Шушы гамәлләрне эшләгәннән соң, юучы кеше мәетне сул ягына сала да, тулысынча уң ягын юа башлый. Менә сул якка салдың һәм тулысынча мәетнең уң ягын юа башлыйсың. Башыннан алып, аягына тиклем инде. Яхшы рәвештә сабынлап, аннан соң су белән юып төшереп, кире уң ягын юганнан соң, мәетне уң ягына бурып яткырасың да, сул ягын шушылай ук яхшы рәвештә юасың бит инде. Һәм бу гамәлгә дәлил булып килә бит инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның Атияга әйткән сүзе,
Ул әйткән, менә мәетне юганда уң ягыннан башлагыз дип. Шуңа уң ягыннан башлана бит инде, уң як юыла, аннан соң инде уң якка яткырылып, сул як юыла. Һәм мәетне менә шушы юулардан соң мәет тазарса, шушы бер тапкыр юу җитә. Ләкин ниндидер пычраклыклар кала икән, ниндидер булса да, бәләкәй булса да нәҗесләр кала икән, икенче тапкыр юырга кирәк. Ләкин инде икенче тапкыр юганда тәһарәтен алдырмыйсың. Менә без башта тәһарәт алырга кирәк дидек, бит танаулар, авызларны сөртеп, колакларны юып, ансы кирәкми. Хәзер инде икенче тапкыр юганда кабат сул якка салып, тулысынча уң ягын юасың, аннан соң инде уң якка салып, тулысынча сул ягын юасың. Шушы юу җитә икән, тәне тазарды икән, булды, юу тамамлана бит инде. Тагын юу кирәк булса, 3нче тапкырда, 4нче, 5нче, 6нче һәм башка күпме кирәк, шул тиклем юырга була бит инде. Һәм юган вакытта шушы юа торган су, безнең пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямның хадисендә килә бит инде, лотос дип, лотос белән бутап юырга дип. Ләкин лотос дигән мәгънәгә кертергә була, шулай ук сабын белән бутап, сабын белән тәнен юырга инде кирәк. Һәм мәет менә тазарды, тазарганнан соң соңгы тапкыр чайкайсың бит инде. Чайкаган вакытта менә шушы чайкай торган суга камфор өстәргә кирәк диелә бит инде. Шулай пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның хадисендә килә, ул шулай Атиягә әйтә, соңгы тапкыр юганда суга камфор өстәгез ди. Бу шулай ук галимнарның фикере булып килә бит инде. Шулай кайбер галимнар бар, кемнәр әйтәләр, камфорны суга түгел, инде кәфенләгәч кәфеннең иченә дә өстәргә ярый дип әйтәләр бит инде. Шулай юган кеше үзе карарга тиеш, хәерлерәк булып санала инде. Менә соңгы тапкыр чайкар алдыннан шушы суга камфорымы яки берәр икенче тәмле исле бер салып, менә тәнен чайкатып алсаң инде мәеттән, менә юып бетергәннән соң тәмле хуш ис килеп торсын өчен бит инде. Шуннан соң 5 чайкап юып бетергәннән соң тән тазарды. Шушы тәнне сөртеп киптерергә кирәк бит инде. Киптереп бетергәннән соң кәфенгә уру башлана бит инде. Ансы икенче дәресләрдә Аллаһ бирсә каралачак. Менә шушындый рәвештә мәет юылырга тиеш. Шундый рәвештә юсаң, иншааллаһ, Аллаһ алдында менә шушы мәет ю бурычын үтәгән буласың бит инде. Һәм пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям ничек кушкан, динебез буенча шушы мәетне иншааллаһ юган булып саналачаксың. Аллаһ субхана ва тааля безгә барчаларыбызга да җиңеллек бирсен.